Тирә-яктагы тавышларны тыю һәм айыру өчен махсус әгъзасы колагы бар. Дустым, син кешенең ничә колагы бар дип уйлыйсың? 2 дип әйтергә ашыкма. Кешенең колак яфраклары 2, ә менә колаглары 6. Алар 2 тышкы, 2 уртанчы һәм 2 эчке колак. Тышкы колак дип колак яфрагы һәм ишетү юллары атала. Уртанчы колак эчендә вак сөякләр бар. Ә тагын анда колакны бурын һәм тамак белән тоташтыра торган юллар урнашкан. Эчке колак әкәм-төкәмгә охшаган бик катлаулы организм ул. Ул колак эченә кергән сигналларны бик тиз арада баш миенә илтеп тапшыра. Һәм без ишетә башлыйбыз. Безнең колакларыбыз тирә-яктагы тавышларны эзлексез кабул итеп тора. Әйе, без хәтта йоклаганда да ишетәбез. Әкрен генә ишек ачылган, урамда җил искән, тавыштан уяна торган кешеләр дә бар. Колакларыбыз булмаса, без сөйләшә дә алмас идек. Чөнки сөйләшергә өйрәнер алдыннан нәниләр башта улларның сөйләмен тыңлый һәм исендә калдыра. Хайваннарның ишетү сәләте кешенекеннән бик нык аерылып тора. Кеше 5 метр ераклыктагы тавышларны ишетми, ә бүре үзеннән 50 метрда йөргән җәнлекләрне сулыш алуларыннан ук таный. Төлке тычкан чыелдавын калын кар катламы астыннан да ишетә. Ә менә иң яхшы ишетүчеләр арасында ярыш үткәрсәләр, анда һичшиксез дельфин, кит, ярканат җиңеп чыгар иде. Күп кенә хайваннарның колаклары кешенеке кебек баш өстендә урнашкан. Ә менә чикерткәләрнең колаклары алгы тәпиләрендә. Син дә яхшы ишетергә теләсәң, бу кагыйдәләрне исеңдә тот. Колагыңда бер нәрсә дә тыкма. Салкын көннәрдә башлык киеп йөр. Каты тавышлы музыка тыңлама. Сәламәт бул.